Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Оделия Бурханова. Бүгінгі шығарылышының мөһим темалары турында қысқаша. Зейнің балалар yol лагерлары фестивальда бірләшті. Инспекторлар балалар именлеген қойғырта. Районда ел башыннан неше бала туған. Жейгі yol білен түрлі фестиваль бәйгелеріні де бірләштіріп була. Хазіргі күнді Зейнің факел, созвездие, Ялтазай лагерларында 700-ге яқын бала yol ете. Шушы күндерде алар барсы да бір мейданға жиылып, өзара күш сынаштылар. Бұл шара халықлар дуслығы елі оңайынан ұйыштырылды. Факелда озған лагерлар фестивалінен біздің репортаж. Біреулер кешеке білән туп тәгәрәтә, икенчеләр күргәзмә карап, үзләренең белемнәрен арттыра. Балалар лагерлар фестивале әнә шундый чаралар белән узды. Зәйдә бу бәйге беренче тапкыр оештырылды. Очень долгое время было запрещено общаться. Мы сидели закрытыми, никуда нельзя было выезжать. В этом году у нас уже есть послабление, поэтому мы решили собраться, дружно посоревноваться. Цель – дружба. Балалар ялы лагер тормышы һәрвакыт район җитәкчелеге игътибарында. Фестивальнең тантаналы ачылышында район башлыгы да катнашты. Идея бар и күптән аларны шураштырып берничек мероприятиялар үткәрергә, берсе белән берсе таныштырырга. Без бит соңгы елларда шушы лагерларны тәртипкә кертү, мин инде рәхмәтле Аднан Ильфович Магановка да тәтип, соңгы елларда без факелда да бик күп эшләр эшләдек. Яңа менә 64 урынлык яңа корпус төзедек, спальный корпус. Бүтән анатыгы стадион дигән спортивный площадкалар соңгы елларда килеп чыкты. 3 сәгать дәвам иткән фестивальдә балалар спорт ярышларында, иҗади бәйгеләрдә, һөнәри осталык буенча мастер-классларда катнашырга өлгерделәр. Гвардия эстабарлар хәрәкәте дә кызыксынучылар өчен күргәзмә оештырган. Зурраклар волейбол, стритбол кырында уйнаса, кечкенәрәкләр өчен командалы эстафета ярышлары оештырылган. Иң мөһиме барысының да яхшы кәеф, җиңүгә өмет бар. На фестивале я буду смотреть, как играют люди. Настроение, с настроем я победить, чтобы. Я, получается, пришла сюда с хорошим настроением, мне тут все очень нравится. Я буду участвовать в турнире по волейболу. Думаю, что мы выиграем. Спорт бәйрәме күтәренке рухта алдагы сынауларга рухи көч туплап үтте. Киләчәктә ул районыбыздагы балалар лагерлары арасында матур традициягә әйләнер дигән өмет бар. Оделия Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Эссе һава торышы һәм корылык булу сәбәпле Татарстан районнарында гадәттән тыш хәл режимы игълан ителде. Татарстан рәисе буйрыгы хакында тулырак киләсе видеоязмада. Эссе һава торышы урнашу сәбәпле Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов республиканың барлык районнарында гадәттән тыш хәл режимы кертте. Республикада игеннәргә карау төшү культураларны юк иткән корылык барлыкка килү сәбәпле идарә итү органнары һәм территориаль структураларга гадәттән тыш хәл режимы кертүне буйра. Ул 3 июльдән яңа буйрыкка хәтле гамәлдә булачак диелә документта. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры 5 көн дәвамында әлеге ситуация китергән кыенлыкларны хәл итү өчен чаралар күрергә тиеш. Муниципаль районнарда да моның өчен махсус комиссияләр булдырылачак диелә буйрыкта. Райондагы балалар лагерлары инспекторларның һәрчак игътибар үзәгендә. Бүгенге көндә Зәйдә 3 шәһәр яна лагере эшли. Күңелле ялларны янгын һәм бәхетсезлек очраклары бузмасын өчен ял лагерлары балалар иминлеге кагыйдәләре үтәлешенә тикшерелә. Созвездие йолдызлык лагерында узган профилактик чараларның берсендә безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Һәркемгә ишетелерлек итеп тревога сигналы яңгырый, лагерда эвакуация игълан ителә. Ай сайын инспекторлар Зәйнең шәһәр яны лагерларында янгын куркынычсызлыгы буенча тикшерү уздыра. Согласно ранее разработанному графику, отделением надзорной деятельности профилактической работы ежемесячно проводятся мероприятия по пожарной безопасности, в рамки которых входят тренировочная эвакуация детей и персонала на случай пожара и чрезвычайной ситуации.
Созвездие йолдызлык лагерында 110 бала ял итә. Смена башында ук һәркайсына янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре аңлатыла. Ял дәвамында да профилактик чаралар оештырыла, ди лагерь җитәкчелеге. В течение смены вообще профилактические беседы, то есть различные тематические свечки, когда проводятся, вожатые, они как бы тоже все вот эти темы прорабатывают. Гадәттән тыш хәлләр хезмәте вәкилләре балаларга янгын куркынычсызлыгы турында сөйләделәр. Ут чыккан очракта үзеңне дөрес тоту кагыйдәләрен исләренә төшерделәр. Янгын сүндерү җайланмасы белән эшләргә өйрәтү өлеше малайлар, кызлар өчен аеруча истә калырлык булды. Берем раструб, направляем на очаг возгорания и нажимаем. Лагерда ял итүчеләрнең барысы да инспекторның гамәлләрен кызыксынып карый, өйрәнүләр биредә даими үткәрелә. Шуңа күрә балалар да мондый очракларда нәрсә эшләргә кирәклеген белә. Сначала я сразу же постараюсь покинуть комнату, позвать девочек со своей комнаты. Если получится, то и весь отряд собрать обязательно. И главное не паниковать. И всех настроить на хорошее настроение, чтобы никто не волновался и все было спокойно. Чара барышында кагыйдәләрне генә искә төшереп калмыйча, янгын сөндерү машинасы белән якыннан танышу мөмкинлеге дә булды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Мәктәп укучылары җәйге ялларын файдалы һәм мавыктыргыч уздыру өчен районда шартлар җитәрлек. Берәүләр шәһәр яны лагерында сәламәтлекләрен ныгытса, икенчеләр мәчет каршында оештырылган укуларда белемнәрен арттыра. Таҗетдин Ялчыгыл исемендәге үзәк мәчеттә укучы балалар белән без дә аралашып кайттык. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ялчыгыл мәчетендә дини дәресләр бара. Биредә 7 яшьтән өлкәнрәк балалар өчен җәйге укулар оештырылган. Тәрбияле булып үссеннәр өчен остазлары да чын күңелдән тырыша. Беренчедән тәртипкә өйрәтәбез инде, ахлак дәресләрен бирәбез. Нинди пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи салам нинди күркәм холыклы булды, шундый күркәм холыклыны да аларга өйрәтәбез. Балалар дәресләрдә әхлак нигезләрен үзләштереп, пәйгамбәрләр тарихлары белән танышалар. Шулай ук татар һәм гарәп телләрен дә өйрәнәләр. Дәресләр белән бер рәттән балалар өчен физик тәрбия дә мөһим. Укулар тәмамлангач, мәчет территориясендә футбол, волейбол уйнарга да өлгерәләр. Саф һавада уйнаганнан соң алар өчен чәй өстәле дә әзерләнә. Әйбәт ашаталар, әйбәт уйныйбыз. Бик зур әйбәт монда. Мин уйныйм монда. Дуслар белән, мине дуслар монда бар. Шәһәр балалары гына түгел, авыл җирлекләреннән дә килеп ислам нигезләрен өйрәнүчеләр бар. Бер туган Рамазан белән Ясминә җәйге укуларга беренче тапкыр гына йөрмиләр. Без бу лагерьга 3нче тапкыр киләбез. Монда әйбәт ашаталар, монда развлекательные игры. Играем с друзьями в футбол. Нам очень нравится тут. Мәчет каршындагы 2 атналык дини укулар 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. 8 июль Россиядә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне буларак билгеләп үтелә. Ул гаилә кыйммәтләренә карата яшь буында хөрмәт, ихтирам уяту максатыннан үткәрелә. Чөнки илебездә соңгы вакытта гаилә абруеның кимүе күзәтелә. Нәтиҗәдә аерылышучылар саны арта. Бу хакта тулырак Зейның ЗАГС бүлеге мәгълүматларында. 2023 елның 6 аена районда 101 бала туган. Шуның 55-е малай, 46-сы кыз бала. Аларның 20-сы гаиләдә беренче бала, 41-е икенче, 21-е өченче бала булып дөньяга килгән. 19 гаилә 4нче сабыйын алып кайткан. Зәйдә әтиәниләр балаларына сирәк исем кушуларын дәвам итә. Малайларга Варлам булса, кызларга Стелла исеме бирелгән. Еш кушыла торган исемнәр арасында Әминә, Әмир, Кәрим, Мирон исемнәре бар. Шулай ук Мәдинә, Мөхәммәд кебек саф татар исемнәре сайлаучылар да бар. Беренче ярты еллыкта өйләнешүчеләр аерылучы парларга караганда кимрәк. 71 пар гаилә корган булса, 102 пар аерылышу турында таныклык алган. Демографик хәл белән мактанып булмый, әлегә районда балалар туу үлем очракларыннан артык түгел. Бу саннарга килгәндә 6 айда 331 кеше бакыйлыкка күчкән. Тиздән Петрау бәйрәме җитә. Быел бәйрәм кунакларын Кашкатау итәгендә нинди чаралар көтә? Бу хакта тулырак киләсе видео язмада.
Крешин халкының олы бәйрәме Питрау җитә. Питрауны райондашлар, кунаклар бергә җыелып, 12 июль көнне гадәттәгечә Кашкатау итәгендә бәйрәм итәчәк. Программа 17 сәгать 30 минутта театральләштерелгән тамаша белән башлана. Ә бәйрәмнең төп өлеше кичке сәгать 6-га билгеләнгән. Елдагыча зәйебезнең иң матур сөйкемле кызлары Питрау шибәре бәйгесендә үзләрен сыный ала. Татар эстрадасы артистлары Марина Карпова, Ясмин, Бәллүр триосы үзләренең ямьле җырларын бүләк итәчәкләр. Зәйнең Крешин коллективлары чыгышлары да тамашачы күңеленә хош килер дип уйлыйбыз. Питрауның төп күрке традицион учак ягу сәгать 10-да булачак. Хөрмәтле зәйлеләр һәм шәһәребез кунаклары, оештыручылар сезне 12 июльдә Кашкатау итәгендә көтәләр. Рәхим итегез. Бүгенге чыгарылыш шуның белән тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зәй яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.